создание электронной очереди для поступления детей в первый класс. Әнә шулай бер акыллы фикер бөтен системаны үзгәртте. Татарстандагы актив әти-әниләрнең кыюлыгы нәтиҗәсендә киләсе елдан бөтен ил буенча беренче сыйныфка кабул итү бары электрон чират буенча гына алып барылачак. Моңарчы әлеге өлкәдә ришвәтчелек бар ди катнашучылар. Инициатива была поддержана. Бу тәкъдим федераль дәрәҗәдә хупланды һәм 2022 елдан беренче сыйныфка балалар электрон чират буенча кабул ителәчәк. Бу фикергә колак салып, аны тормышка ашыруларына шатланабыз. Когда не побоялись мало встать и сказать об этом. Бүгенге форумның төп асылын менә шушы язуларга карап та аңларга мөмкин. Төп максат ришвәтчелеккә каршы бердәм булып көрәшү алымнарын эзләү. Бүген биредә күрсәтелгән һәм тәкъдим ителгән әлеге мәсьәләләрне исәпкә алып, алга табан бергәләп көрәшү өчен тиешле алымнар кабул ителәчәк. Форумның темасы ришвәтчелек. Быел Татарстанда коррупция белән бәйле 1000-нән артык җинаять ачыкланган, 400 миллион сумга якын зыян килгән. Ришвәт бирү җир һәм милек мөнәсәбәтләре торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә еш күзәтелә. Нәтиҗәдә гади халык зыян күрә. Дөрес акчаларны төрле юллар белән бюджетка кайтарганнар. Ришвәтчелеккә каршы көрәштә яшьләр дә актив. Иң төп максаты ул әлбәттә яшүсмерләрнең, гомумән яшьләрнең коррупциягә мөнәсәбәтен белү, коррупциягә каршы сәясәтне камилләштерү турында сөйләшү һәм аларның төрле инициативаларын тыңлау. Белгечләр фикеренчә, ришвәтчелеккә каршы иң нәтиҗәле чара җитәкчеләр белән элемтәне киметү. Татарстанда дәүләт хезмәтләре порталы халык контроле интернет системасы бар. Республикада яшәүче һәр кеше үз проблемасын шунда белдерә ала. Бик күп яшьләр катнашалар ул эштә. Олар безгә җибәрәләр проблемалар. Менә особенно Казанда бер ничә егетләр җибәрәләр күбрәк бу инвалидлар буенча доступный среда русча әйтүче. Күрәләр кайда, нинди ярдәм кирәк безнең дәүләттән. Форумда билгеләп үтелгәнчә, яшьләрнең гаделлеккә омтылышы бик зур. Яшьләр гаделсезлекне бөтенләй кабул итми, аларның 80% дөрестлек яклы. Сез моны күз алдына китерәсез. Бу үсеп килүче яшь буын киләчәктә бөтен хакимияткә заманча яшьләр киләчәк. Ришвәтчелеккә каршы көрәштә тагын бер үтемле юл тәнкыйть. Монда матбугат чараларының өлеше зур. Бүгенге форумда коррупциягә каршы көрәш турында мәгълүмат әзерләүче журналистларны билгеләп үттеләр. Бүләкләнүчеләр арасында ТНВ каналының Семни тапшыруның иҗат төркеме, Болгар радиосы хезмәткәрләре һәм безнең яңалыклар хезмәте редакциясендә бар. Бу диплом ел дәвамында ришвәтчелеккә каршы юнәтелгән материаллар әзерләгән өчен. Второе место – дирекция информационных и общественно-политических программ телерадиокомпании «Новый век». Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы.